Хәерле иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген Татарстан радиосының туган көне, радионың тарихы, бүгенгесе, киләчәге хакында безнең махсус әңгәмә. Бер гасырдан артык вакыт үтсә дә, Октябрь революциясенең урыны тарихта тулысынча ачыкланып бетмәгән, аның уңай һәм уңайсыз яклары нинди? Татарстанның конституциясе кабул ителгәнгә 30 ел төп законның нәтиҗәлеген ачыкларга бу вакыт күпме азмы? Белгечләр ничек шәрехли? Ноябрь айы башлануга халкыбызның дус тату яшәвен дәлилләүче халыклар бердәмлеге көне бәйрәм ителә. Нәкъ менә бердәмлек, татулык күп кенә авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Казанның халыклар дуслыгы йортында оештырылган чара моны тагын бер кат дәлилли. Бердәмлек бәйрәменнән хезмәттәшебез Фәннур Хәсәнов видеоязмасы. Выбранный 30 лет назад путь Без барыбыз бергә эш бәйрәмнең шаһитлары булдык. Беренчесе халыклар бердәмлеге көне, икенчесе Татарстан конституциясе кабул иткән көн, өченчесе Татарстан җирлегендә яшәүче Татарстан халыклары ассамблеясе оешканга 30 ел тулу көне. Шул уңайдан киңәйтелгән утырыш. Барыбызны да әлеге бәйрәмнәр белән тәбриклим, дип башлады сүзен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм үз чыгышында 30 еллык эшчәнлеккә бәя бирде. Мы с вами являемся живыми свидетелями всего. Беренче президентыбыз Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев үзенең чыгышында әлеге көннең үткәненә, бүгенгесенә, бу көннең илебез тарихына хөрмәт белдерү һәм аның данлыклы традицияләрен дәвам иттерүнең бер күркәм билгесе булуын искәртте. Асхат Сафаров Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановның ассамблеяга рәхмәт хатын җиткерде. Татарстан халыклары ассамблеясы Татарстан Җөмһүрияте җирлегендә яшәүче 173 этник төркемнең вәкиле булган региональ иҗтимагый оешма. Бәйрәмдә хөрмәтле кунаклар Рамазан Абдулатипов, Игорь Панчин, Константин Яковлев, төрле милләт вәкилләре, ветераннар, төрле оешма җитәкчеләре катнашты. Бәйрәм тантанасы алдынгыларны бүләкләү белән тәмамланды. Фәннур Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республикабыз үзенең иң зур бәйрәмнәренең берсен Конституция кабул итүен бәйрәм итте. Татарстаныбыз бу истәлекле көнне гадәттәгечә тарихи вакыйгаларны искә алып, бүгенге көндә илдә тоткан урынына күзәтү ясап, башкарылган эшләренә бәя биреп каршылый. Конституция илнең төп законы, кешелек дөньясы шул законнарга таянып, җәмгыятьтә яшәргә, эшләргә, гаилә корырга, укырга, сәламәтлеген кайгыртырга, ял итәргә тиеш. Не будете возражать, если примем закон о Дне Конституции Республики Татарстан, об объявлении этого дня праздничным днем. Татарстан ул чакта үзенең конституциясын яңа баштан язып, киләчәген шунда күрергә дигән ният белән үзебезнең беренче президентыбыз Шәймиев Минтимер Шәрипов башлыгында менә шушы конституция дөньяга килде. Бәйрәм көне булып игълан ителгән көнгә кадәр бик четерекле, кылдан нечкә, кылычтан үткән эш алып барылды. Ялгышырга хакыбыз юк иде ди белгечләр. Бик тә җиңелдән түгел иде. Анда төрле үсешләр бар иде. Төрле юллар мөмкин ачылган иде. Шул җөмләдән хәүф-хәтерле киләчәк булырга мөмкин иде. Конституцияны кабул итүе ул республиканың юнәлешен бик төгәл билгеләп куйды. Не было случая, чтобы мы не пришли к согласию. Кирәк вакытта, кирәк урында үз сүзеңне әйтә белүдә батырлык. Күңелеңдә шундый батырлык хисләре булганда, патриотик хисләр булганда, башкача яшәп була торган түгел. Башкача яшәү турында уйларга да ярамый. Чөнки әгәр дә без мискенгә әйләнсәк, мискен булабыз. Мискен кеше бәхетле була алмый. Ул үзен бәхетле тыя алмый. Конституция ул хукуклар җыентыгы гына түгел, ә үз өстенә җаваплылык та алу. Хукуктан башка конституция шактый гына җавапчылык, вазифалар күтәрергә тиеш булды республика. Һәм менә бүгенгә хәтле ул тәҗрибә
бик зур, бик көчле роль уйнап тора. Нәкъ менә Конституция икътисадның ныклы нигезе дәүләт һәм җирле хакимият органнарының көйле эшләвен тәэмин итә. Безнең республика Татарстан конституциясе ул безнең өчен төп документ. Һәм бу конституциядә безнең муниципаль берлегләрнең бөтен функциялары, вазифалары бик әйбәт итеп яктыртылган. Бу конституция үзенең әһәмиятен беркайчан да югалтмый. Һәм менә елдан-ел менә шушындый үзенчәлекле заманада біз аның кирәклеген тагын да аңлыйбыз. Бәйрәм көне игълан итеп кабул ителгән Татарстан Конституциясе 7 кисәк, 4 бүлек һәм 126 маддәдән гыйбарәт. Мөршидә Җиһан, Ания Гыйбадуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Актанышның Советлар Союзы геройы Хәсән Заман исемендәге кадет интернат мәктәбендә ант кабул итүгә багышланган тантана узды. Дулкынландыргыч бу чарада укучыларның ата-аналары, район җитәкчелеге катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Мәктәп байрагын хәрби адымнар белән кадетлар залга алып керә. Кадет тормышындагы иң мөһим чарага алар күтәренке кәеф, ныклы әзерлек белән килгән. Рамазан Шакиров яңа уку елыннан кадет мәктәбенә укырга килә. Киләчәктә илебезнең патриоты булып үсәргә телим ди егет. Башлангыч сыйныфларда укыганда кадет булырга хыялландым. Антыбызга тугры булып, илебезнең чын каһарманнары булып үсәчәгебезгә ышанам. Кадет булу зур горурлык кына түгел, күпләр өчен ул зур тәрбия чыганагы да. Бирегә килгән укучылар башкаларны хөрмәтләргә өйрәнә. Бүгенге чарада 50 кадет ант бирде. Клянусь готовить себя к служению Отечеству, любить и уважать Российскую Федерацию. Төгәл итеп хәрби команда бирергә, стройда матур итеп йөрергә, ант сүзләрен яттан сөйләргә. Бу кодекс кадет тормышында берничә ел саклана. Кадет мәктәбе директоры Илсур Ялалов билгеләп узганча, ант кабул итү кадетларга зур җаваплылык өсти. Стать кадетом – это не просто надеть форму и не бояться трудностей. Патриотик хис үзеннән үзегенә тумый. Аны кадет мәктәбендә яшьтән үк тәрбиялиләр. Чара барышында күрсәтелгән чыгышларда да бу ачык чагылды. Район башлыгы Ленар Зарипов кадетлар бар яктан да үлге булырга тиеш дип ассызыклады. Аларны ватаныбызның тугры ул кызлары булырга өндәде. Бу сезнең туган җирегезгә, әти-әниләрегезгә ата-аналарыгызга дигән аталар. Һәр вакытта да бу антыгызга тугры булып калыгыз. Ант кабул итү чарасы егет кызларның музыкаль чыгышлары белән үрелеп, күркәм бәйрәм төсен алды. Ләлә Зайнуллина, Регина Салахова, Марат Сарахов, Татарстан яңалыклары өчен Актаныш районыннан. Бүген Татарстан радиосының туган көне. Ул үзенең 95 еллык юбилеен билгеләп үтә. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең чираттагысы әлеге күңелле вакыйгага багышлана. Сүзне хезмәттәшем Гөлназ Ибраһимовага бирәм. Шушы көннәрдә Татарстан радиосы үзенең 95 еллыгын билгеләп үтә. 1927 елның нәкъ менә шушы көнендә Казан сөйли дигән татар сүзе эфир киңлекләренә чыккан. Бүген Татарстан радиосы дулкыннарында көн дәвамында әлеге вакыйгага багышланган тапшырулар бара. Аларда радионың тарихы, шул тарихта якты эз калдырган шәхесләр чагылыш таба. Бүген без студиябезгә радионың җитәкчесе, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре Тәүфик Камаретдин улы Сәгыйтовны чакырдык. Хәерле иртә, Тәүфик Камаретдинович. Хәерле иртә. Бәйрәм белән сезне. Рәхмәт. Ул безнең дә бәйрәм, сезнең дә бәйрәм һәм бөтен республика күләмендәге радио тыңлаучылар бәйрәме. Әлбәттә тапшырулар дип әйтеп киттегез. Бу тапшыруларда радио тыңлаучылар үзләре дә катнашалар, фикерләрен әйтәләр, теләкләрен теләйләр һәм уңышларына баракабак бәйрәме башланып китте. Тәүфик абый, сез инде безнең барыбыз эшендә барлык радио хезмәткәрләре өчен үрнәк булып торасыз. Инде Татарстан радиосы дигәч, әлбәттә Тәүфик Сәгыйтов, инде Тәүфик Сәгыйтов дигәч Татарстан радиосын күз аллыйбыз. Халкыбыз инде Татарстан радиосын нәкъ туган телебезнең сафлыгын саклап калучы, саклап яшәүче радио буларак белә дип әйтсәк тә буладыр. Безнең Татарстан радиосында инде дикторлык мәктәбе дә барлыкка килде. Һәм менә мондый югары бәягә ничек ирешәсез, нинди таләпләр куела?
Дикторның жауаплылығы ғажайып зор болған. Ғажайып зор болған. Шушы айтам бит Камал апа, Саттар булар, Әмине апа, Сафиуллиналар, Эйлис Қадыровлар бар иде. Аннан соң инде менә Фуад Галимуллиннар келіп күпме эшләп битәләр. Алар бездә эшләп, үсеп танылып, инде күренекле профессорлар, язучылар булдылар. Аннан соң Талгат Хаматшинның менә Мәрьям апа, Арслан улар, ирле хатынны айрат арыслар белән алар күп хезмәт куеп бу радионы үсешенә һәм безне тәрбияләргә, безне эшкә өйрәтүдә күп өлеш керткән кешеләр. Алар нәрсә әйтер икән дип, бу сүзне менә буйлар булайрак язаргамы дип, анасын диктор Камал апа үзе дә өйрәткәндә, менә булайрак кирәк иде уларның дип бик җомшак кына әйтеп кенә җибәрә торган иде ул. Шуңа күрә аларның бер-беренә булган хөрмәте, шушы традиция бер-беренә бәйләп шулай барды инде ул. Шушы традицияләрне дәвам итеп дигәндә Тәүфик абый Татарстан радиосында буыннар ныклыгы дигән әйбер бар. Инде бу бик матур күренеш. Менә сезнең буын, урта буын, безнең буын, бездән яшьрәкләр, әлбәттә барысы да бергә гармониядә булып бик күркәм эшлиләр. Менә моның сире нәрсәдә микән, Тәүфик абый? Бу шулай коллективның оешкан көннән бердәмлеге шулай булганда. Эшкә килдеме, анда радионы менә шулай эшләтергә дип бер инде курсларда да ничкәлекләрне өйрәтеп бетерәм. Шушы Казанда кайнап өйрәнергә кирәк. Шушы тәҗрибә туплаган буын, үзенең кайсы буын алымы уртамы икән тикшереп тормаган ул. Килгән кешене эшли, менә шулай эшләргә кирәк. Шушы эшкә өйрәтү тәвәрендә аларның бердәмлеге шулай бердәм сокмак булган. Тәүфик абый, менә бүгенге көндә инде радиода, Татарстан радиосында яңа проектлар эшләп килә, күп кенә яңа проектлар. Әйдәгез, менә шушы проектларга да тукталып китик әле. Ул проектларга без кирип киттек, шул һәм бик зур бурыч куелган иде. Туган телне саклау, үстерү комиссиясе бар иде, радио җитәкләгән. Элек без спектакльләрне алып, аларны радио варианты итеп эшли торган идек һәм ул кешеләр булды. Әмма бу үзгәреш еллары башлангач, ул эш тукталган иде. Менә шушы традицияны яңартып җибәрдек без. Шушы комиссияның эшләве ярдәм итте. Менә Галимҗан Ибраһимовның бездә Нәсим Акбаловның җитәкчелегендә иҗат группасы шулай эшләп, менә шуны тудырдык. 6 сериялы зур эш булды инде ул. Аннан соң бездә Раил Садри алында да шушы яшь артистларны, яшь галимнәрне фәнсиярләр клубы итеп, хәзер шушы циклны эшләп ятабыз. Гаҗәеп булай фондыбыз бар, аудиофон, җырлар, бер кая сакланмаган тавышлар бар, зур күренекле язучыларыбызның, бик хөрмәтле кешеләребезнең тавышлары бар. Һәм инде менә алтын фондны искә алгач, без тәүлек буе эшләүче Татарстан авазы интернет радио станциясендә әйтеп китик. Менә ул ансада халык радио тыңлаучылар исәбен теләген искә алып, һәм заман таләбедә. Кая барсам да мин шуны эзлим. Сочида Олимпиада авылында да тыңлап кайттым. Мен районнарда, башка шәһәрләрдә мин күп җиргә яратам. Аннан соң да классика, теге яшьләр булса, яшьләр аерымрак бергә булып бибез ансада халыкның үзенең теләген искә алып оештырылды. Сезне Татарстан радиосының аяклы тарихы дип тә йөртәләр. Инде тарихны белгән кеше ул киләчәкне дә яхшы күзаллый. Гомумән алганда радиобызның киләчәген ничек күзаллыйсыз? Үткәнсез бүгенге юк, бүгенсез киләчәк юк. Шуңа күрә алга карап эшләп, аннан соң аны халык үзе тыңлаучылар да ярдәм итә бит. Алар белән аралашып торсаң, гаҗәеп акыллы тәкъдимләр кертүчеләр бар. Һәр вакыт шулай булсын, Тәүфик абый, эшегездә. Зурдан уңышлар теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, актуаль әңгәмә сәхифәсендә Татарстан радиосы җитәкчесе Тәүфик Сәгыйтов катнашты. Берникадәр мизгелдән соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез. Бөек философ, тарихчы, сәясәтче Карл Маркс революцияләр тарих локомотивлары дигән. Димәк, революцияләр локомотив вагоннарны тартып барган кебек тарихны алга этәрүче көч булып чыга. Бүген Октябрь революциясенә 105 ел. Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов тарихи вакыйгаларны барлады. 20-нче гасыр башында Казан Россиянең иң зур хәрби округының баш каласы. Аңа 10 губерна, 2 өлкә керә. 24-26 октябрьдә власть советлар кулына күчүе игълан ителә. 1917 елның ноябрендә губернаның шәһәр һәм өязләрендә дә яңа хөкүмәт урнаша башлый.
Революциялар гомумән алар ескечә яшәү мөмкинлеге беткәнлектән барлыкка килә. Әгәр дә инде Россиядә шушы революция булган икән, димәк, империяның яшәү көче беткән. Тарихтан белүебезчә, Октябрь революцияның татар халкы өчен генә түгел, тулаем ил өчен тискәре яклары күп була. Большевикларның лозунглары ул дөнья күләм революция һәм милләтләр бетеп, бердән-бер милләт кала. Милләтләр бетә дигән белән киләләр, алар властька киләләр. Ләкин яшәеш үзенекен күрсәтә. Алай гына булмый икәнлеген, ниндидер рәвештә ирлек бирергә кирәк икән. Революцияның тарихтагы мөһим сәхифәләренең берсе булып милли республикалар һәм автономияләр. Шул исәптән 1920 елда Татарстан ССР төзелүе тора. Шунысы да бик кызыклы факт. Яңа оешкан республиканың беренче гербы картасы Бакый ага Урманчы тарафыннан эшләнә. Искәндәр Гамалдинов, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Мәскәү қаласының Советлар Союзы геройы Муса Жәли исемен ерткән татар мәктәбе 25 еллык юбилейын билгеләп үтте. Шул уңайдан укытучылар коллективына һәм укучыларга котлауларын Фәрит Мөхәммәтшин җиткерде. Татарстан Халыклар Ассамблеясы җитәкчесе буларак ул тел укытуның дәрәҗәсен һәм сыйфатын югары бәяләде. Башкалабыз Мәскәүдә булып узган тантанадан безнең репортаж. Люблина микрорайонында урнашкан 1186 номерлы мәктәп зур мегаполиста милли традицияләрне, мәдәниятне һәм телне саклап калу үрнәкләренең берсе. Мәктәпнең тарихы 25 ел элек татар тел дәресләреннән башланып китә. Ә бүген этно-мәдәни компания төзүчене, телне, халыкара олимпиадаларда катнашуны, этник вокал, милли көрәшне ала. Татар халкының тарихын мәктәп музейлары кадерләп саклый. Бу разведка легендасы музее. Биредә татар разведчикларының батырлыгын чагылдырган шәхси әйберләре һәм бүләкләре саклана. Мәскәүнең яшь буын татар вәкилләре биредә белем генә түгел, патриотик тәрбиядә ала. Мәктәп Муса Җәлил исемен йөртә. Шуңа да фронтовик шагыйрьнең кызы Чулпан Мусаевнаның биргә килүе табигый. Ул батырларның исемнәре буыннардан буыннарга тапшырылырга тиеш дип белдерде. Мне особенно приятно, что школа так трогательно относится к этому имени, так почитает. Биредә Россия халыкларының мәдәни мирас елы кысаларында Россия халыкларының туган телләрен саклау дип исемләнгән түгәрәк өстәлдә узды. Тикшерүләр, практика, цифрлы технологиялар – булар барысы да ана телебезне саклап калырга һәм аны киләчәк буыннарга тапшыруда мөһим роль уйный дип ассызыкланды. Без бүген дә элемтәне үзмибез. Аларның бурычлары булган бурычлар белән мөрәҗәгать итәләр. Татарстанга да, президент та, хөкүмәтебез дә, безнең депутатлар да монда Мәскәүдә булганда вакыт табып кирип чыгалар, танышалар һәм шатланып кайтып безгә җиткерәләр. Менә шулай иттереп үрнәк булсын. Менә ничек иттереп телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калырга байлык шунда бит. Һәрбер халкының үзенең гореф-гадәте бар. Традиция дибез бит инде, теле бар. Алар өчен һәрберсенә бик кыйммәтле әйберләр. Менә шул кыйммәтләрне саклап, бер олы гаилә булып илебездә, Татарстаныбызда матур иттереп яшибез. Милли мәгърифкә керткән зур өлешләре өчен укытучы һәм өстәмә белем бирү педагогларына лаеклы бүләкләр һәм рәхмәт хатлары тапшырылды. Парламент рәисенең айрым бүләк исә Казан Кремле композициясе. Мәскәү каласының татар мәктәбендә республикабызның символы узган чараның матур хатирәсе булып сакланыр. Эльза Әхмәтҗанова, Дмитрий Второв, Эдуард Мөхәммәтьянов, Татарстан яңалыклары, Мәскәү. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Ул Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты президент каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Бүген сүз күренекле дәүләт эшлеклесе Кәшәф Мохтаров турында. Күренекле дәүләт эшлеклесе Кәшәф Гыйльфан улы Мохтаров 1896 елның 14 июлендә Казан губернасы Лаеш өязе, хәзерге Мамадыш районы Тау иле авылында сәүдәгәр гаиләсендә туа. Аның әтисе Пермь шәһәрендә казылык ясау йорты һәм ит кибете тота. Гаиләдә тагын 2 ир һәм 2 кыз бала үсә. Кәшәф 1916 елда Пермь гимназиясын тәмамлый. 16-17 елларда Пермь университетының медицина факультетында укый.
1917 елда шәһәрдә безнең көннәр газетасын оештыручыларының берсе һәм мөхәррире була. Кашаф Октябрь революциясе идеяләрен рухланып каршылый. Совет хакимияте милләтләргә үз билгеләнү хокукы бирер дип ышана. 1918 елда Пермь губерна башкарма комитетының милләтләр эшләре комиссариаты җитәкчесе итеп билгеләнә. 1918-19 елларда РКПБның Вятка губерна комитетында татар-башкорт бүлеге мөдире, гражданнар сугышы елларында Көнчыгыш фронтының Василий Константинович Блюхер җитәкчелек иткән 51-нче дивизиясе составындагы 21-нче мөселман полкы политругы, Көнчыгыш фронтының 3-нче армиясендә политбүлек хезмәткәре. 1920 елда ТССР төзелү чорында Кашаф Мөхтаров вакытлы революцион комитетының сәламәтлек саклау бүлеге мөдире, республика хөкүмәте оештырылганнан соң сәламәтлек саклау халык комиссары итеп билгеләнә. 1921 елдан ТССР хөкүмәтен җитәкли. Ул җитәкчелек иткән вакытта татар халкының милли мәнфәгатьләрен суверенлаштыру өчен киң колачлы көрәш алып барыла. Кашаф Мөхтаров ТССР тарихына шулай ук ачлыкны җиңгән халык комиссарлары советы рәисе буларак та кирип кала. Аның чорында татар теленә дәүләт теле статусы бирү өчен төрле чаралар күрелә башлый. Җитәкченең турыдан-туры күрсәтмәләре нигезендә республика оешмалары башына җирле милли кадрлар билгеләнә. Шул елларда икътисади хәлләрен яхшырту максатыннан аз җирле татар крестьяннарын эрерәк елга буйларындагы дәүләт фонды җирләренә күчереп утырту тормышка ашырыла. Татарстан картасында яңа төрки татар атамалары барлыкка килүдә Кашаф Мөхтаров җитәкчелек иткән елларга туры килә. Кабан күленең куш тырнак эчендә Рус ягы ярында 1552 елдан соңгы беренче мәчет төзелә. 1922 елда татар активистлары шул исәптән Кашаф Мөхтаров та Мәскәү алдына автономияле республикаларга союздашлык статусы бирелү таләбен куялар. РКПБ Үзәк комитеты генераль секретаре Иосиф Сталин моңа адгый каршы була. Кашаф Мөхтаров шулай ук 1923-24 елларда илдәге милли вазгыятьнең тормышка ашырылуын тәнкыйтьләп Мәскәүгә юлланган 15 җитәкче хаты һәм 39 җитәкче хаты авторларының берсе. Хатлар партиягә һәм советка каршы рухта язылган дип бәяләнә. Кашаф Мөхтаров һәм аның фикердәшләре урыннарыннан азат ителеп Мәскәүгә икенче дәрәҗәдәге вазифаларга билгеләнә. 1924 елдан ул РСФСР сәламәтлек саклау халык комиссариатының дәвалау бүлеге мөдире. РСФСР Бөтен союз үзәк башкарма комитетының хатын-кызларның көнкүреш шартларын яхшырту комиссиясе әгъзасы. 1929 елда НКВД тарафыннан оештырылган Солтан Галиевчләрнең контрреволюцион оешмасы эшендә гаепләнеп кулга алына һәм ВКПБ сафларыннан чыгарыла. Башта аңа иң югары җәза билгеләнә. Соңрак хөкем карары үзгәртелеп, 10 елга хезмәт белән төзәтү лагерына алыштырыла. Кашаф Мөхтаров Соловки лагерына озатыла. Анзер утравындагы Җәнлек үрчетү совхозында Ак төлкеләр секциясе мөдире була. 1937 елның 9 октябрендә НКВД идарәсенең айрым эшлеге тарафыннан эше кабаттан каралып, ул иң югары җәзага хөкем ителә. 1937 елның 27 октябрендә Карелия ССРның Медвежьегорск районы Сандармох авылында атып үтерелә. Үлгәннән соң аклана. Татарстан АССР белән Кашаф Мөхтаров җитәкчелек иткән еллар тарихчылар тарафыннан татар ренессансы чоры дип бәяләнә. 2019 елда Казан шәһәрендәге элек ТССР сәламәтлек саклау халык комиссариаты урнашкан бина астрономия һәм профсоюзлар урамы киселешендәге йорт диварына Кашаф Мөхтаров барельефы төшерелгән мемориаль такта куела. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.